Татарстан татарлары ул бер генә түгел, алар бер төрле генә түгел. Анда булды шундый хәл, анда Остан оешкан милли хәрәкәтне это спелную использовали дигән сүз урында бара. Остан үскән милли хәрәкәтне менә анда менә шулай булып та куйды ул милли мәҗлеснең таркалуы, аны бит халык сайлаган милли мәҗлес. Ул ничек үзеннән үзе генә самораспуститься булдыра. Ул алай булырга тиеш түгел иде. Чөнки ул милли хәрәкәтне аны бик әйбәт кенә шулай җайлап кына үзләре ягына файдаланып шулай эшләп куйдылар аны. Халык шулай икегә аерылды. Ул мин дә читтә калдым милли хәрәкәттән, нидән шул нәрсәдән, мин Татарстанда бик нык алданган кеше. Минем анда инвестициялар Татарстанда бүгенге көндә. Мен анда да тосырыялам. Мин бит Татарстанда шанып яшәгән кеше. Вакытында мин булсын дигән кеше. Менә шулай, менә мин Татарстанныкы дим. Әйтәләсез. Менә мин бүгенге көндә беренче сорар идем. Кайда милли мәҗлес? Кайда